башкорт халкы башкорт илинде Урал таулары итәгендә көн күрә башлайлар. Риваяттар буенча Урал күзе, калкы урын, ал алтын күзләреннән барлыкка килгән. Йөр йөзендәге иң борынгы таулар ул Урал таулары. Дөнья яралгандан ук башкорт халкы бабалары ошо ердә яшәгән. Уралдың киң далалары, урмандары, саф һыулы елгалары, алтын көмеше, кыйммәтле тирәле янлектәрне башка милләт кешеләрендә үзенә тарта.
Юлай Арналин гаиләһендә малай туа. Уға Салават дип исем кушыла. Ана, кояш калкты, сыңлап китте тагы да бер моң. Урал күкрәгендә батыр туды. Мөхәббәтле бала, азат бала, сәскәләрдә аунап үткән, сәскәләрдә аунаганда ил халкын аңлап үткән. Ул туганда Урал тауы төртләп киткән. Азатлык ялкынында сабый йөрәге тулап киткән. Карылда
таш, менен булак халак. Рахмет, рахмет. Ил узамандары. Хәзер елабыз буенча кендек инәһенә йөрәйек. Әйзә, рәхимет. Арытландай уяу бул, ыласындай кыйыу бул. Улуларды улула, киселәргә кесе бул. Әселәрде рәнҗетмә, етемдәрде кәмһетмә. Миннән һиңә теләк шул. Әйдәгез әле, бәбесте иркенләп алайык. Салават 3 yaşında atqa atlana, 5 yaşında укый, яза белә, 7 yaşında ук харак тота, 14 yaşında аюга һунарга сыга. 17 яшьлек Салават атаһы Польша явына киткәч, уның урынына старшина булып кала. Завод калгайлар төзү өчен башкорт җирләрен басып алу кызгандан кыза бара. Юлай Салават көрәшнең аяусыз буласагын алдан белә.
Намызыңды таплама, ақылай да бел қанынан. Минен хине тілек шу, минен хине шу тілек.
рождается, и по свету катится волна. С момента дружбы начинается, дружба начинается Уфа. Ну-ка, русский народ, заводись, хоровод, поздравление принимай, наш родной любимый край.
өсөн йыйылганбыз. Безнең ватаныбыз шундай зур һәм киң. Ул һәркемнең күңелендә бу аттарга тиклем һуҙылган. Илем халҡы менән күркәм һәм бай. Әллә күпме тиңһеҙ шәхестәрҙе, ҡабатланмаҫ аҡыл эйәләрен биргән беҙгә ер әсәбе. Играй, волшебный мой курай, и воспевай, родитель.